Әмирхан Еники. Тауларга карап. Сугыш биткән елның кыры аяз көзе иде. Сыңлап кына фронттан кайткан бер егет кичкенә төенчек күтәреп Лыкман картларга күрешә килде. Менә ул артка таба ава биреп торган капкадан иркен генә ишек алдына керде. Әйе, монда барысы да аңа бик таныш. Әмма барысы да шул хәтле үзгәрер икән. Ишек алдын тоташ шүп үләне басып киткән. Әле күптәнме җыйнак таза гына үй искергән, тузган, ничектер мискенәеп, кичерәеп калган. Абзар куралар ташландык хәлендә. Бөтен ихатага ниндидер бер ятимлек, сүлпәнлек, буйыклык яккан кебек. Егет бер мәлгә туктала, сәерсенеп тирә-ягына карана, колак салып тора. Тынлык. Шылт иткән тавыш юк. Тик кипкән үлән арасында ялгыз шикерткә ялкау гына чырылдый. Егет кузгалып китә, шалшайган ишектән иелеп, караңгы өй алдына керә. Капшанып ишекне таба һәм аз гына ача төшеп, каты гына тамак кыра. Ярыймы? Җавап бирүче булмый. Ул өйгә керә, идән уртасына уза. Шунда гына мич алдыннан егет каршысына Шәмсинур әби ак чәчләрен яулыгы астына сыпырып кертә-кертә килеп чыга. Исәнме, Шәмсинур әби? Исән сау гынамысыз? Шәмсинур әби танымыйча карый. Кемсең син, улым? Бу мин, Шәмсинур әби, Әхмәт Вәли булам. Кем? Әхмәт Вәли дим. Әхмәт Вәли? Гайни Җамалның Әхмәт Вәлиеме? Әйе, нәкъ үзе, Шәмсинур әби. Ай Аллам, ди карчык җанланып китеп. Кара сана танымый да трамласа, Әхмәт Вәли бәбкәм, син икәнсең, исән сау гына кайттыңмы соң? Шөкер әле, Шәмсинур әби. Сезнең хәер фатихада менә йөреп кайттык. Ярый, бирсен Алла, Гайни Җамал бичара бик тә куангандыр инде. Менә бит ул исән кеше башлары бер кайтмаса бер кайта. Карчык мич каршындагы сәке түреннән башыннан ук сары тун каплап йоклап яткан картына үрелә. Син әйтәм, тур әле, Әхмәт Вәли кайткан бит. Сары тун селкенми. Карчык сәкегә тезләнеп этәрә башлый. Кара әле, син әйтәм, Әхмәт Вәли кайткан. Әнә безгә килде. Тур әле, бу нинди йоклавың инде? Көпә көндез картайды шул, бик картайды. Ахырда сары тунның чабуы ачыла һәм Лыкман карт терсәгенә таянып башын күтәрә. Ул каршында басып торган хәрби киемле ят кешене күргәч, куркып киткәндәй күзләрен зур ачып, сүзсез карап тора. Исәнме, Лыкман бабай, ди егет, аңа юмарт елмаеп. Кем бу? Ди карт һаман күзләрен түгәрәкләндереп. Әхмәт Вәли бит инде, танымыйсыңмы ни? Үзе безнең Әхмәт Вәли, Гайни Җамал киленнең Әхмәт Вәлие. Карт авызын ача. Әхмәт Вәли, мәрхүм Әхмәт Гәрәйнең Әхмәт Вәлиеме ни бу? Аллай. Ул ике кулына таянып, озын аякларын тезләреннән бөгеп, шуып кына сәке кырыенына килә. Әхмәт Вәли төенчеген өстәлгә куеп, ике куллап үзләре белән күрешә. Карт белән карчык битләрен сыйпап алалар. Аннан Шәмсинур әби калтыранган тавышы белән сөйләнә башлый. Әй, Әхмәт Вәли улым, үз балабыз кебек якын бит син безгә, батыр җаныбызның якын иптәше идең бит син. Бергә үстегез, бергә киттегез, менә гомерең булгач, син кайттың, ә ул... Карчык сүзен әйтеп бетерә алмый. Ике күзеннән мөлдерә багып киткән яшьләрен туктатыр өчен йөзен яулыгы белән каплый һәм кыска гына итеп сулап куя. Уф, Аллам! Ә карт зур хәлсез кулларын өстәлгә сузып салган да, шул кулларына карап тик кенә утыра. Йокысыннан һаман әле айнып җитмәгәнме ул? Кем килгәнен, ни өчен килгәнен аңлап җиткермәгәнме? Ләкин аның бу кадәр ваимсыз тынып утыруын аңлавы читтән иде.
Әхмәт Вәли картка карап, аның күпме картайган, ишенгән булуына гына түгел, бигрәк тә менә шулай яшен суккан агачтай сүнеп калуына гаҗәпләнә иде. «Әйе», диде ул эченнән, «хәсрәт кешене нишләтә?» Батырҗанның үлеп калганын, кайтмаячагын ул фронтта чакта ук кыр госпиталендә эшләүче Сания исемле бер кыздан килгән хат аша ишетеп белгән иде. «Үз кулларымда жан бирде шул бәгыркәем» дип үзгәләнеп язган иде ул кыз аңа, һәм бу сүзләр егет белән кыз арасында ниндидер бер тирән якынлык булганлыгын сиздергән иде. Ләкин Әхмәт Вәли ул чагында монысына артык әһәмият биреп тормады. Чөнки кеше яшьтән үк бергә үсеп якын дустын югалтудан ул бер хәсрәтләнсә, менә бу картларны уйлап эшләтә хәсрәтләнгән иде. Шуңа күрә Батырҗан турында менә хәзер сүз алып баруы да аның өчен бик авыр иде. Ничек итеп бу ике ятимнең ачык ярасына кагыласың? Ул хәтта юатыр өчен әйтергә уйлап килгән сүзләрен дә онытып җибәрде һәм аптырауга төшеп, өй эченнән бер күз йөртеп чыкты. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Бик таныш иде бу өй эше. Әнә теге почмактагы кичкенә өстәл янында ул Батырҗан белән күпме сөйләшеп утырмады. Әнә Батырҗанның үз кулы белән җыйнак кына итеп эшләп куйган 2 катлы киштәдәге китапларын алар күпме тапкырлар актарып, укып карамадылар. Әнә теге өстәл өстендә торган кызыл тышлы патефонны ничаклыгына уйнатмадылар. Бар нәрсә искечә, бөтен әйбер үз урынында, ләкин алар барысы да авыр сагыш сөреме белән өртелгәннәр. Гүя алар да гомерлек ятимлеккә дучар ителгәннәр иде. Әйе, зур югалту хәсрәте карт белән карчыкка гына түгел, өй эчендә дә сарышып өлгергән икән дип уйлап алды Әхмәт Вәли. Һәм аңа бу салынкы, тын хәсрәт сөреме бик авыр булып тоелды. Ихтимал, картлар үзләре моңа ияләшеп тә өлгергәннәрдер. Әмма фронттан кайткан солдат җаны моның белән һич килешә алачак түгел иде. Юк, бу сөрөмне ничек тә куарга, таратырга, бетерергә кирәк, диде ахырда Әхмәт Вәли башын чайкап, һәм солдат гадәтенчә бик нечкәләп тормыйча, аз гына кабалана төшеп, күңеленә килгән сүзләрне сөйләп китте. Сезгә бик авыр инде, әйтәсе дә түгел, мин аңлыйм моны. Батырҗан урынына үзем ятып калган булыр идем дә бит. Тик безнең теләктән генә тормый шул. Әйе, бик күпләргә ачы хәсрәт килде. Ләкин ни булса ул, менә сугыш бетте әле, дошманның муенын астына китердек. Шуңа куанырга кирәк. Дошман бик явыз, бик әшәке булып чыкты. Ай-һай, аның кылган явызлыклары сөйләп кенә бетерәсе түгел. Баланы бала, картны карт дип тормадылар бит ул ерткычлар. Менә шундый бәдбәхет дошманнан илне коткарып калдык. Бу әйтергә генә ансат. Әйе, әле карыйм торам, сез сау-сәламәт икәнсез. Бөрки тыныч кына торасыз икән, колхоз үзегезне карый булса кирәк. Әгәр шуннан сугыш без дигәнчә бетмәсә, бик яман булыр иде бит, Лукман бабай, дөрес түгелме? Лукман карт башын аз гына күтәреп, боз салкынлыгы бәреп торган тынык күзләре белән Әхмәт Вәлигә текәлеп карады. Салынкы иреннәрен акрын гына кыймылдатып куйды, тик бер генә сүз дә әйтә алмады. Чөнки картның йөрәгендә дошман дигән сүз кузгаткан усал тойгы тел белән генә әйтеп бирерлек түгел иде. Һәм Әхмәт Вәли әнә шул боз салкынлыгы бөркеп, үзенә төбәлгән күзләрдән картның эчендә бөтен нәрсә көйеп бетсә дә, әмма Батырҗанын тартып алган дошманга карата мәрхәмәтсез ачу, тирән нәфрәтнең бер кайчан да бетмәячәген, тере булып ятачагын бик ачык аңлап алды. Менә шул, диде Әхмәт Вәли картның әйтә алмаган сүзен раслап. Әле без бәхетле кешеләр булып чыктык. Башка төшкән хәсрәтләр ничаклы зур булса да, шатланырга, шөкер итәргә урыныбыз бар. Шулай түгелме, Шәмси Нураби? Карчык ике куллап яулыгын рәтли дә җиңел генә бер көрсенеп куя. Әй Әхмәт Вәли генәм, ничек шөкраналар кылмыйсың ди? Тума ятим калдык, үлем түшәгенә ятар вакытларыбыз җиткән, шуннан колхоз карамаса,
Авыл кайгыртмаса нишләр идек без, кая барыр идек, кемгә сыеныр идек? Юк, ул җәһәттән Әхмәт Вәли балам, зарыбыз юк, бик ризабыз. Әмма карчык азга гына туктала, гүя бугазына килгән яшьне йотарга тырыша. Әмма авыр шул, бик тә авыр. Күңелебез китек, башыбыз вайран, тилеккә күк булып биттек инде. Бер дә оныта алмыйбыз үзен. Бер дә оныта алмыйбыз шул Әхмәт Вәли генә. Бердән-бер ул үстердек, ул китте, югалды. Менә аңардан калган баланы, батыр җаныбызны күз алмасыдай карап үстердек. Инде ул да карчык сүзен әйтеп бетерә алмый. Яна бөгелеп төшә, мул булып куелган яшьләрен тыя алмыйча һәм тыярга да теләмичә, тавыш тынсыз гына елый. Әхмәт Вәли иреннәрен кыса, башын иеп маңгаен ышкый. Шул чакта Локман карт үз алдына әйткәндәй, сүнгән тавыш белән акрын гына: "Кайтмады шул. Нишләтәсең аны?" дип куйды. Әхмәт Вәли картның сүзләреннән әллә ничек ишеп, калтыранып китте. Тирән бер гаҗизлек белән әйтелгән бу сүзләрдә кайтмый калган кешегә балаларча үпкәләү ишетелгән кебек булды аңа. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Тагын шактый утырып, булдыра алган кадәр үзләрен юатып, алып килгән чәй, шикәрен Шәмсинур әбинең кулына биреп чыгып киткәч тә, Әхмәт Вәли Локман картның әнә шул йөрәкне ишетерлек сүзләреннән арына алмады. 4 ел буена сугыш эчендә кайнап, күп авырлыклар күреп, ниһаять җиңү шатлыгы белән ышынып, дөньяда иң бәхетле кеше булып кайтса да, ул сагышның әле күпме кешеләр йөрәгендә тиз генә төзәлмәс авыр яра калдыруын аеруча бер тирәнлек белән тойды. Аның бу ятим карт белән карчыкка бик игелек күрсәтәсе килде. Батыр җанны алыштырып булса иде, диде ул. Чын-чыннан күрсенеп, әмма бу ихлас теләкнең бары коры теләк кенә булуын яхшы белгәнгә күрә, шунда ук батыр җанның үзе була алмасам да, аларның хәлләрен ничек тә җиңеләйтергә, бу салкын караңгы бушлыктан үзләрен чыгарырга, җан өрергә, яңадан терелтергә кирәк дип уйлады. Әмма Локман карт тәнгә күпме генә какшаган, рухы нихәтле генә бушап калган кеше булмасын, тирә-юньдәге тере тормышны тоюдан, кешеләр белән кызыксынудан бөтенләй үк әле мәхрүм түгел иде. Сугыштан соң килгән бу беренче көздә авыл шактый җанланып, киязләнеп, хәтта яктырып китте. Исән-сау калган кешеләрнең күбесе фронттан кайтканга күрә, урамнарда ират күбәйде. Кызы кулдан туй уйнатып алучылар да булгалады. Бигрәк тә колхозда быел көзге эшләр зур рух күтәренкелеге белән бик дәррәү бара иде. Кайткан ирләр борынгыча төп эшләрдә дилбегәне үз кулларына алдылар. Ындырларда молотилка артына алар баскач, килтәләрне алар ташып, искәртләрне алар өя башлагач, ашлык сугу бөтенесе өчен, аеруча хатын-кызлар өчен иртәдән кичкә кадәр уен көлке белән уза торган бәйрәмгә охшап китте. Көзге чәчүгә дә ирләр чыктылар. Дәүләткә ашлык тапшырырга да шинель өстеннән плащ кигән егетләр ат башында бара башладылар. Локман карт буларның барысын да күрмичә һәм күреп зәгыйф йөрәге белән җилкенләнмичә кала алмады билгеле. Шуның өстенә Әхмәт Вәли дә аларны тынычлыкта калдырмады. Һаман килгән саен нинди дә булса эш таба, юнләп утырып та тормый һәм өй өчен тутырып бер шаулый да кыргамы, ындыргамы чыгып чаба иде. Кыска арада абзар түбәсе дә ябылып өлгерде. Шалкан аварга маташкан капка да яңадан аягына басты. Әхмәт Вәли кушуы буенча өйнең нигезенә туфрак та салып киттеләр. Утын да китереп аудардылар. Ихтыярсыз Локман картка торырга, чыгарга, анда-монда баргаларга, кешеләр белән аралашырга туры килде. Ул үзе үк чыгып, тагын берәр юнәйтәсе урын калмады микән дигән төсле өй тирәсен әйләнгәләп, анысын-монысын тотып, капшап йөри башлады. Аннары бер чыккач, якынрак ындырга да, фермага да, тимерчелеккә дә япа-ялгыз гына
таягы артыннан акрын гына ияреп барып кайткалы торган булды. Юк, дөньяның ашын ашаган, яшен яшәгән ялгыз кунагы булып кына яшәргә иртәрәк икән әле. Хәрәкәт кирәк икән аңа. Кешеләр белән бергә булу кирәк икән. Һәм бик табигый буларак, аның гомере буе тик тормаган куллары тагын эш сорап кычыта башлады. Ләкин кешеләр ни өчендер олы хәсрәт кичергән картка карата шын кайгыртучанлык күрсәтү, ул да булса аны һәр төрле эш мәшәкатьтән азат итү дип уйлыйлар иде. Хәлбуки аларның бу ихлас яхшылыклары сынык күңелле картның ятимлеген генә көчәйтә иде. Менә бүген дә ул ялгыз. Бөтен авыл халкы ындырларга, кырларга китеп беттеләр. Ул бер читтә торып калды. Иртә таң белән колхоз ихатасына барып, бригадирлар тирәсендә әйләнеп, тулганып йөрде дә кире өенә кайтырга мәҗбүр булды. Бригадирларның кайсы шаяртып, кайсы җитди итеп аңа: "Лукман бабакай, синең түрдә генә утыра торган чагың, эш дип борчылып йөрмә. Эшне әле монда сусап кайткан егетләргә дә җиткерер хәл юк. Эш бездән, киңәш синнән, бабакай. Ял ит әле карт, ял ит, эшләгәнеңнең игелеген күр. Ярамый, Лукман бабай, ярамый, сине дә эшкә җиксәк, уятыбызга көч килер. Батырҗан мәрхүмнән яхшы түгел диләр." Моңа каршы карт ни дисен? Олылап хөрмәтләүләре өчен рәхмәттән башка нәрсә әйтә алсын? Батырҗаннан, аның газизе Батырҗаннан яхшысынмыйлар бит рәхмәт төшкерләре. Ләкин шулай да аңа авыр. Белмиләр генә, үз башына, бары үзенең уйлары белән генә ялгыз торып калу ничек авыр аңа. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Авыр сагыш баса аны. Күңелендә аның күзен бушап калган кырлар өстендә була торган моңсу тынлык урнаша. Ялкау гына уйлана ул, уйлана, һәм ихтиярсыздан татлы газаплы истәлекләр иркенә бирелә. Айруча мондый хәл аңарда көн менә бүгенгедәй матур, авыл урамы буш, берәү дә килмәгән, күренмәгән чакта була. Мондый көнне Лукман карт сары тунын киеп, капка төбенә чыгып, шымарып беткән зур ак таш өстенә ипләп кенә утыра. Ул шулай кулларын җиңнәре өенә тыгып, аркасын кояшка куеп, җылынып утырырга ярата. Кызның үзенә генә хас шундый кабатланмас җылы, тымызык көннәре була. Кояшның дәртләнеп балкуы, күкнең биек, сыйык зәңгәр булуы белән ул үтеп киткән җәйге көннәрне дә хәтерләтә. Әмма әйләнә юндәге хәрәкәтсез тынлык, шул тынлыкта табигатьнең күзен йомган, иң башларын салындырган шикелле оеп утыруы, офыкларның күк белән тоташмыйча каядыр шунда үзеннән үзе эреп югалуы бу көннең кичегеп килгән соңгы кабатланмас бер көн булуын әйтеп тора. Һәм Лукман карт та мондый көнне җәйгечә кыздырып җибәргән кояштан эреп, рәхәтләнеп тик кенә утыра. Аның тирәсендә каяндыр терелеп чыккан ялгыз чуар күбәләк талпынып очына. Шул күбәләктәй аның уйлары да терелеп, акрын гына талпына башлый. Әнә каршыдагы таулар артыннан ак шитле күксел болытлар бер-бер артлы ашыкмыйча гына йөзеп чыгалар. Һәм аларның күләгәләре йомры түбәләр өстеннән тын гына шуып үтәләр. Әйе, күләгәләр шуып үтә. Гомерләр шулай акрын гына сизелмичә үтеп китә. Аркасын кояшка куеп, ак таш өстенә утырган картның тын, буш күңеле түрендә ниләр генә уянмый. Еракта, бик еракта торып калган хатирәләр, әнә шул таулар артыннан чыккан ак болытлар карваныдай аның хыялы күгеннән йөзеп үтәләр. Бер мәлгә нәкъ бүгенгедәй аның яшьлеге күз алдына килә. Нәкъ бүгенгедәй, әйтик, моннан 50-60 ел элек тә тезелешеп киткән таулар итәге буйлап кечкенә елгачык агып килә иде. Елгачык шуйыр ташлар өстеннән сырлана-сырлана йөгерә, тик яр култыгына кергән урыннарда гына ул тирәнәеп китә. Караңгылана төшкән чырай белән ашыкмыйча уймакланып ага. Бик яктырып сырланып, бер караңгыланып, уймакланып алга чапкан елгачык тауларга якын ук килә. Һәм тау аның өстендә пәһлеван шикелле
текә горур басып тора. Я ул таулардан читкә кача, һәм тау шәшәкле итәген аның шылтыр-шылтыр көлгән йөзе алдына җәеп сала. Әнә шулай бик ярактан дәртле уйнаклап, боргаланып кызу гына килгән елгачык авыл турына җиткәч, акрынлап киңәя, тирәнәя, салмак сабыр гына ага торган бер елга булып китә. Анда буаның уң ягында текә кысыл яр, сул ягында карт имән ышыгында салам түбәле бер якка кыйшая төшкән карсак кына тегермән тора. Менә шул тегермәндә Лыкман карт үзенең бала чагын, егет елларын, бөтен аңлы гомерен уздырды. Дөрес, атасыннан мирас булып калган бу кечкенә бер ташлы тегермән колхоз көннәренә килеп җиткәнчегә кадәр атсыз агайлар, тол карчыклар тегермәне булудан уза алмады. Шуңа күрә карт көрәк оныгына җитмәгәч, язын җәен нәрәтә белән балык аулап, кышын җәнлеккә капкын куеп, авылның исемле сунарчысы да булып яшәде. Әмма ерак бабалары беренче килеп аяк баскан бу җирләргә, алар башлап буган бу елгачыкка ул барлык җаны тәне белән бәйләнгән иде. Һәм буаның үзлексез шаулавы буыннан буынга күчеп килгән көйле әкият булып аның күңеленә сеңгән иде. Менә шушы ак таш яткан җирдән буага атасы йөреп салган сукмакны ул 80 ел буена таптады һәм аның исәбенчә бу сукмакны бер кайчанда үлән басып китмәскә тиеш иде. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Лыкман карт 30лардан узгач кына Шәмсинур карчыгын үзенең ялгыз өенә француз бер кәнчек ябынган яшь килен итеп төшерде. Мәхәббәт дигән нәрсә никахтан соң гына килсә дә, алар бик тату дус яшәделәр. Шәмсинур Лыкманга бер артлы 4 кыз бала табып бирде. Ләкин ел сайын авылга килгән кара үләт, чәчәк авыруы сабыйларны бик иртә кабергә дә алып китә торды. Карт хәтерендә ул сабыйларның бары тик исемнәре генә саклана. Ниһаять, Шәмсинур бала сагышына дучар булган таза, тынгысыз иренә бер ир бала да бүләк итте. Бу бала һичбер нинди авыруга бирешмичә үсәргә тиеш иде. Һәм аңа Тимерҗан исеме куштылар. Ир бала, менә бу елганың башы ул, җирдән бәреп чыккан саф көмеш шишмә ул. Бу елганың буалар аша сикереп һаман алга чапкан дәвамы ул. Әйе, әти кеше ир баланың үзе өчен кем булуын яхшы белә һәм бөтен киләчәк өметләрен Тимерҗанына багылый. Әмма менә хәзер ул Тимерҗанын бик тынык кына күз алдына китерә ала. Бик ярактан, гомере түреннән сөлектәй сылу егет бүреген кырынрак салып аңа карап тора кебек. Төсен, чырайын, күз карашларын ул ачык кына итеп күрә дә алмый инде. Ә аның бала чаклары бөтенләй туман эчендә торып калган шикелле. Тик аерым күренешләр генә шул туман эченнән чыгып, аның күз алдында җанлана. Ул хәтерли, Тимерҗанны бик яшьле үзеннән калдырмыйча тегермәнгә алып йөри башлаган иде. Янәсе, ир бала ата дусты ул, аягына бастымы, әнисеннән китәргә, әтисе белән бергә булырга тиеш. Аннан ир бала әнисенең җылы канаты астында гына үссә, нишкә көпшә кебек зәгыйф, йомшак, кыюсыз була. Баланы таза, нык күндәм итәр өчен аны җилгә, яңгырга, иссегә, суыкка алып чыгарга кирәк имеш. Шулай уйлаган иде шикелле ул. Хәзер исендә юк инде. Әмма Шәмсинурның башта атлаган сайын елга буена йөгереп төшүен ачык хәтерли. Тынычлыгын җуйган мискин ана килеп җитүенә кабаланып, кая үзе, нишли дип сорый торган иде. Ә Лыкман карт хатынын куркытыр өчен гамсез генә, белмим тагын, яңарак кына шунда иде дигән була. Шәмсинур бәргәләнеп тегермән тирәсендә әйләнә башлый. Ничек белмисең, ни дигән сүз ул? Кая үзе, батуы нитүе бар. Тагын алып төшәм димәссең микән? Бирмим, Алла кушса, бирмим. Шуннан соң гына Лыкман карт
хатынын тынычландыра. Я, котың алынмасын, юри генә әйттем. Бер нәрсә дә булганы юк. Әнә Тимерҗанның таудан таш тәгәрәтә. Тегермән каршындагы текә тау түбәсеннән кызыл ыштанлы, ак күлмәкле, яланбаш малай шаян кәҗә бәтие сыман авыл өстенә карап тора. Шәмсинур аны күреп, «Ай Аллам!» ди, үзе тәгәрәп төшәр бит. Төшсә ни, тагын менәр. Әйдә, тәгәрәп аунап үссен ди. Улының кыю җитеслегенә кәефе килгән Локман карт. Тимерҗан чыннан да шулай тәгәрәп аунап үсте шикелле. Ничектер Локман карт аны үз тирәсендә аз күрә иде. Тыңгызсыз тере малай көн буе диярлек елга буенда, тау араларында югалып йөри иде. Атасына охшап ул бик яшьли балык тотарга, җәнлек әзерлекләргә һәвәсләнеп киткән иде бугай. Шуңа күрә Локман карт аны кул-аягы тырналып, үз башы җебенеп кайтса да арышмый. Тик аның каты чәчле кара башыннан кулы белән угалап, «Һай син бәләкәй шүрәле» дип шаярта иде. Һәм хәтере ялгышмаса, бу килеш анаңа күренмә дип әйтә торган иде. Гаҗәп, Тимерҗанның балачагы озак еллар дәвамында түгел, бер мизгел эчендә генә үтеп киткән төсле булып тоела аңа. Кай арада аның яшь үсмер егет булып өлгерүен дә хәзер ачык кына хәтерли алмый инде ул. Кинәт булды шикелле. Һәр хәлдә Тимерҗанның зурлар эшенә ярарлык булып үсеп җиткәнен ул кинәт сизгән иде. Кыш иде шикелле. Әйе, кыш иде. Февраль ахырлары булса кирәк. Тау маңгайлары челтәрләнеп, җем-җем итеп уйный башлаган иде. Һаман киңәя, ачыклана барган ак кырлар түрендә зәңгәр шәүләләр йөри башлаган иде. Морҗа төтеннәре арасыннан җил уйнаклап үткәндә, акрын гына якынлашып килгән язның җылы, дымлы сулышы биткә тиеп, йөрәккә кагылып китә торган чак иде. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Алар икәүләп әнә шул таулар артындагы куе урманга зур чана тартып бардылар. Карт үз гомерендә Тимерҗан белән дә, Тимерҗаннан башка да урманга күп йөрде. Әмма улы белән икәүләп беренче тапкыр барган көн бер кайчанда аның күңеленнән чыкмады. Тик еллар үтә барган саен ул көн ничектер чынлыкта булып үткән төсле түгел, ә бәлки төштә генә күргән кебек тоела башлады. Төшнең дә әле әкият кебеге. Һәм хәзер дә карт ышанып бетми. Әллә булган ул көн, әллә булмаган. Гаҗәеп иде урман. Тын, шундый тын, ник бер җан әсәре сизелсен. Ник бер шылт иткән тавыш ишетелсен. Әгәр юри генә кычкырсаң, тавыш калтырана яңгырап әллә кайларга китә дә югала. Шунда ук куе тынлык, таш чумган су өсте шикелле кире урнаша, тирә-юньдә бер генә нәрсә дә уянмый, селкенмий, ичмасам, берәр озын койрыклы саескан да сискәнеп, агачлар арасыннан кыйклап очып китми, юк. Кычкыру түгел, шартласаң да, урман гүя сине ишетергә дә, белергә дә теләми. Ә яктылык, әйтерсең, урман өстенә бриллиант тузаны яуган. Бөтен җир, агач ботаклары, ачык урыннар бар да утта яна. Мамыктай күперенеп, тәңкәләнеп каткан кар өстеннән кояш нурлары кире чәчриләр. Һич туры карап булырлык түгел. Шундый өлкән тынлык һәм шундый мул яктылык, әллә нәрсә бу, сихер кебек серле, аңлау читен. Бу серле тамашадан тәмам хайранга калган Тимерҗан ахырда урман белән көч сынашырга теләгәндәй кыю гына «Әти, үзем кисәм» ди. Һәм җитез генә бишмәт чабуларын бил бауына кыстырып, бот төбеннән карга керә. Менә ул кулларына текереп, кыска гына саплы үткен балтасы белән йоклап утырган Зифа каенга китереп чаба. Урманның әйтерсең тартылып торган калын кылы кинәт өзелә. Шундый бер ачык тавыш тирән тынлыкның иң ерак түренә кадәр яңгырап китә. Бөтен урман калтыранып куя.
Якын тирә агачлардан исәпсез күп кар чаткылары сибелеп төшәләр. Аннан тук шапкан балта тавышы дулкын-дулкын булып урман түренә йөгерә дә кинәт тына. Кайын ыңгырашып ава. Лыкман карт улы артыннан ияреп йөри. Ул кисеп аударган агачларны ботакларыннан әрши. Алар үзара сөйләшмиләр дә, ничектер бу саңгырау урманда кеше сүзе кирәкмидер, урынсыздыр кебек тоела. Һәм алар тизрәк моннан китү яхшы дигән төсле ашыгып эшләүләрен генә беләләр. Аннан алар кискән агачларын чаналарына ташып тиеләр дә, үз башларын каккалап, ат йөгедәй зур йөкне икәүләп тартып, урманнан чыгып китәләр. Чыккач туктап, тын, буш, серле урманга бераз карап торалар. Лыкман карт бүреген күтәрә төшә, һәм аның шал йөгергән чәчләреннән пар калка. Ә Тимерҗан бияләйләрен билбавына кыстырып, уттай янган кулларын кар белән уа. Әйе, менә шулай янәшә басып, янәшә сулап, я Хода, булар барысы да чынлыкта булды микән, әллә төш идеме? Берәр төш кенә. Уйланып йөри торгач, шулай чын булып күренә микән? Юк, булгандыр. Тимерҗан бар иде бит. Тимерҗан үсеп егет булган иде бит. Аннан беренче Герман сугышы башланды. Карт моны бик яхшы белә. Әйе, онытасы юк, сугышның аның бәгыренә салып калдырган тирән ярасы хәзердә әле кул белән капшап калырлык җөй булып саклана. Сугыш башланганда Тимерҗанның солдатка каралыр вакыты җитмәгән иде әле. Ләкин Лыкман картның күңеленә алырлар, барыбер алырлар дигән уй сөлек булып уялады. Бары Тимерҗанны алганчы сугыш бетеп куймасмы дигән өмет кенә аны бераз тынычландырып тора иде. Айлар, еллар үтте, илдә юньле ират калмады. Ат тун тузы бетте. Яланнарны ягы белән сарут басты. Хәтта авылда күгәрченнәр кимеп, каргалар ишәеп киттеләр. Әмма сугышның ышык-кырые күренми иде. Ниһаять Лыкман карт кечкенә өметенең дә һаман сүнә баруын тоепмы, киләчәктә зур бер бәхетсезлек булуын сизепме, әллә Тимерҗан китә калса, карчыгы белән икәүдән икәү генә ятим торып калмаска теләпме, катгый карарга килде. Ул Тимерҗанны илендерергә кирәк диде. Ата ихтыярына каршы килүче булмады. Һәм Тимерҗанны җәйнең умарталарда беренче бал төшкән, яшь тәкәләр өлгергән иң матур чагында, заманына күрә күңелле генә туй ясап, Зәйтүнә исемле кызга илендерделәр. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Хай гомерләр, үтсә дә үтә икән ул. Менә каршыда шул ук таулар, шул ук буа шаулавы. Әмма 30 ел вакыт эчендә кеше башларыннан ниләр генә кичмәде. Кемнәр генә бу фани дөньяга килеп китмәде. Уйласаң, исең акылың китер. Я, ул туйдан кемнәр генә торып калды. Үзе дә карчыгы гына шикелле. Тагын менә йорт тора. Капка төбендә ул утырган ак таш ята. Әйе, башка бер ни дә калмады. Әбит Лыкман карт ул чакларда үзе дә капка баганасыдай таза, аттай көчле кеше. Шушы өенә туй белән кайтып төшкәч, тарантаска аяк үрә басып, ачык җиләннең бер як чабуын артка ташлап, уң кулы белән бөеренә таянып, тауларга карап, күпме кунаклар алдында көр тавыш белән сузып җырлаган иде. Сокланып тыңлаган халык аны төрлесе төрле яктан «Ай, әфәрин Хода, мең яшәг Лыкман кордаш, һай асыл карт, әйтеп бирде бит» дип шаулашып кытлаганнар иде. Ни диеп, нинди җыр җырлаган иде соң ул? Агыла болыт ай агыла, таулар динда тауга кагыла диепме? Әллә булмаса, егет чакта бер җилен кал, аркалардан үткән буландай диепме? Юк, хәзер хәтерли алмый инде ул. Җыр онытылган, әмма гомерендә
бары бер мәртәбә татыган бәхет. Тимерҗанны өйләндереп килен төшерү бәхете бик ерактагы ялгыз йолдыздай аның күңеле түрендә тын гына нур сирпеп һаманда балкый әле. Омтылачак түгел ул. Бүгенгедәй күз алдында, өстенә утыртма якалы озын кара казаки, башына кырын салып, кырпу бүрек кигән, сызылып кына чыккан кара мыеклы Тимерҗан шушы ишек алдында үзенең зәйтүнәсен сул кулыннан тотып, тарантастан ак киек өстенә төшергән иде. Һәм зәйтүнә йомшак ак киек өстеннән атлап, менә шушы өйгә аларның килене булып кергән иде. Һай зәйтүнә, зәйтүнә, оялчан сөйкемле кыз бала, сабыр, итәгатьле яшь килен. Күпме йомшак җылылык, тын яктылык алып килгән иде ул үзе белән аларның кечкенә өйләренә. Бишараның кабер эше нурлы булсын. Карт исенә төшергән саен күңелен нечкәреп, иң ихлас дугаларын аның рухына багышламыйча калмый. Үзе димләгән иде шул аны Тимерҗанына. Узак күзәтеп йөргәнгә ахыры, менә хәзер дә ул Зәйтүнәнең кыз чагын шактый ачык итеп күз алдына китерә ала. Ул чакларда төркем кызлар эре чәчәкле чиләкләрен буяулы киянтәләренә элеп, бу ай ярындагы салкын чишмәгә төшә торганнар иде. Чишмәгә төшү үзенә күрә бер күңел ачу һәм кешеләр күзенә чыгып күренү булганлыктан кызлар мөмкин кадәр ыспай киенеп, бизәнеп ясанып, тәнкә шулпыларын күңелле шылтыратып киләләр иде. Егет үстергән Локман карт тегәрмәненнән чыгып, бу яшь буланнардай сизгер, сылу кызлар төркеменә сынап карап торудан тыела алмый иде. Алар арасыннан аның күзенә гел генә бер ыспай сынлы, вагадымлы шибәр кыз чагылмыйча калмый иде. Бу кызның бөтен зифа тырышыннан, кабаланмыйча, ләкин җитез генә ясаган нәфис хәрәкәтләреннән уялчан тыйнаклык, сөйкемле садалык сизелеп тора иде. Ара-тирә каршы очраган чакларда да бу кыз бала шәл яулыгының бер кырые белән битен каплап, матур башын аз гына читкә барып, озын керфекләрен түбән төшереп, еш-еш кына атлап узатырган иде. Әмирхан Еники тауларга карап. Әйе, җыр онытылды. Бу өйгә җитәкләшеп кергән Тимерҗан да, Зәйтүнә дә күптән дөньяда юклар инде. Тик Зәйтүнә үстереп калдырган тамчылы гөл генә Шәмсинур әбинең тәрбияләп тоту аркасында өзелеп төшергә торган күз яше төсле кызыл чәчәкләрен түбән салындырып, урам як тәрәзә төбендә һаманда утыра әле. Яшьләрнең бәхетле көннәре бик санаулы булды. Давыл аларны читләтеп узарга теләмәде. Һәр кайсы эчтән тынып көтеп, һәр кайсының йөрәген ишетеп торган рәхимсез сугыш кара канатын ниһаять алар өстенә дә җәйде. Беренче көлтәләр ындырларга кереп, ындыр табакларында чабагалар дөпелди башлаган чакта Тимерҗанны солдатка алып, ерак сәфәргә, фронтка озаттылар. Менә шулай. Ул чакларны искә төшерүнең хәзер нигә кирәге бар? Үткән-киткән инде ул. Кояш аркадан йомшак кына җылыта, берни уйламый. Күзләрне йомып тик кенә утыру яхшырак ич. Әмма картның йомык күзләре алдыннан Тимерҗанны озату минутлары һич китә алмый. Юка булыт белән иртелгән җәйге талгын иртә иде. Тимерҗан туйга тектергән яңа казакиен киеп, билен кызыл билбау белән буып, гадәтенчә бүреген кырын салып, юл капчыгын сул иң башына элеп, авылдан җәяү чыгып китте. Басу капкасына кадәр аны карт, карчык һәм Зәйтүнә озата бардылар. Буш кыр уртасында дүртәү туктадылар. Тимерҗан калтыранган иреннәрен кысып, бер сүз әйтмичә, әвәл әнисе белән, аннан әтисе белән саубуллашты. Аннан Зәйтүнәсен ике куллап күкрәгенә кысып торды, берни әйтә алмады һәм зәүҗәсен, кәләшен әнисенә бирде дә борылып китте. Ул китте, алар торып калдылар. Һәм моңарча таш йоткандай, сүзсез калып торган Локман карт та телгә килде. Йылкып ташлаган гөл шикелле ничектер бер юлы шиңеп,
Сулып калган Зәйтүнәгә ул карлыккан тавыш белән: "Сабыр, кызым, сабыр", диде. Тимерҗан шушы юл белән кире кайтыр, насыйп булса. Без өчәүләп аны каршы алырга чыгарбыз. Шул көнне көтик. Алар озак көттеләр. Үргә таба буш юл буйлап авылдан яраклашып барган Тимерҗанның кызыл билбау булган сылу гәүдәсе озак вакытлар аларның күз алларында сакланды. Карт ушына төшкән утлы күмерне тота да ташлый да алмаган шикелле, кемгә кирәк бу сугыш, кемгә генә кирәк бу кан коеш дигән сораудан котыла алмыйча йөрде. Ул арада 16нчы елның көзе үтте. Кыш керде. Кыш үтеп, язгы җилләр исә башлау белән илдә, көндә дә, картның өендә дә бик куанычлы хәлләр булып алды. Февраль ахырлары иде шикелле, юк, март башлары булса кирәк. Баскыч төпләренә кар сулары җыела башлаган чакта Зәйтүнәнең беренче баласы дөньяга килде. Балага Батырҗан исеме куштылар. Аны бары әтисенә охшаган итеп күрергә теләделәр. Менә әтисе кайтып улын күргәч, ничек шатланыр дип, бигрәк тә Тимерҗан өчен сөенделәр. Җитмәсә, өй куанычына ил куанышы да өстәлде. Авылга патша төшерелү хәбәре килде. Лукман карт бу вакыйгалардан соң никадәр рухланып, канатланып йөргәнен хәзер дә онытмый әле. Онытырлыкмы соң ул көннәр? Хәтерли, иртә кич өзелмичә шаугыр килгән авыл җыеныннан дулкынланып кайткач, Батырҗан бишегенә иелеп сөйләнә торган иде. "Я, ни хәл син, батыр егет? Ни карап ятасың, очлы күз? Әтиеңне көтәсеңме, ә? Кайта хәзер. Алла биргән булса, кайта. Бетте. Бар да бетте. Сугышы да, патшасы да. Әтиеңне бездән айырып торучы берәү дә калмады. Менә шулай. Батырҗан улым, бик хикмәтле заманга туры килдең әле син. Сөйләп кенә бетерәсе түгел. Әйдә, тизрәк үс бөркетем." Ләкин карт шулай бишек өстенә иелеп, Батырҗанга никадәр зур вәгъдәләр бирмәсен, әмма сабыйга атасын күрү насыйп булмады. Тимерҗан 17нче елның җәендә каядыр Польша җирендәге юеш окопта немец снарядыннан һәлак булды. Көзен авылга кайткан ике карт солдат бу хәбәрне китерделәр. Һәм Тимерҗанны үз куллары белән бер урман авызында җеназалап күмеп калдыруларын сөйләделәр. Бу хәбәрне ишеткәч, карт үзенең нинди хәлгә төшүен хәзердә юньләп аңлаганы юк. Кайгырудан битәр аптырауга төшкән иде шикелле ул. Әйтерсең, артыннан сиздермичә акрын гына килеп, башына тәртә белән суктылар. Бик озак исәнгерәп йөрде ул. Аны гаҗиз иткән нәрсә Тимерҗанның сугыш инде бетә дип торганда гына үтерелүе булды. Югыйсә ул сугышның корбансыз булмавын белә. Тимерҗан белән дә берәр бәхетсезлек булуы ихтималын кешегә әйтү түгел, үз-үзенә әйтүдән дә куркып, эченнән уйлап куйгалы иде. Инде шул хәтәр үтте дигәч кенә, ничек булып чыкты соң бу, ничек булып чыкты. Ләкин картның эчендә ниләр генә кайнамасын, ул моны тыштан күрсәтмәскә тырыша иде. Әле аңа янындагы ике кадерле кешесенең хәлләренә дә ир кеше, гаилә башы буларак керә белергә кирәк иде. Менә карчыгы Шәмсинур авыр хәсрәттән урынга ятты. Зәйтүнә бишара Тимерҗанның үлү хәбәрен ишеткәч, башта атып төшерелгән кыр казыдай шундый бер үзгәләнү белән үзен кая куярга белмичә бәргәләнде ки, карт аңа карап, эчке тетрәнү белән кеше хәсрәтенең никадәр тирән, хәтәр булуын бер мизгелдә сизеп алды. Һәм ничек тә аны юатырга, тынычландырырга ашыкты. "Сабыр бул, килен, балам. Сабыр бул, нишләмәк кирәк. Бер безгә генә килгән хәсрәт түгел", диде ул. Шын аталарча кайгырту белән. Һәм Зәйтүнә күз яшьләрен йота алды. Башын миңгерәүлеккә салып, кул аягын салындырып йөрүдән котыла алды. Тик ул бик ябыкты. Йөзенә сары йөгерде һәм еш кына үз алдына керсенеп, авыр сулап куя торган булып калды.
Әмирхан Еники. Тауларга карап. Карт кинәт сүзсез тынып калган карчыгы эчендә бик борчыла иде. Ул еш кына аның янына килеп, авыр кулының учын карчыгының маңгаена йомшак кына куя, "Янасы, хәлең ничек?" ди. "Карлыган кагы белән чәй эчсәң, турып китмәссең микән?" Ни хәтле авыр булуга карамастан, айнык акылын жуймаган ана да бу кайгыртуның шифалы тәэсиреннән бигрәк олы хәсрәтне күтәрә белгән картыннан яхшысынмыйча урыныннан турды. Һәм алар көчле давыл бөгеп киткәннән соң турайган агачлар шикелле акрынлап хәл алдылар, аякларына бастылар. Әйе, булар бар да бик сирәк искә төшә торган хатирәләр, ерак хатирәләр. Моңарчага кадәр карт үзенең ерак үткәнен мондый излекле рәвештә күз алдыннан кичергәне юк иде. Дөресрәге, ул үткәнгә кайтудан юри тыела торган иде. Чөнки гомер ничек кенә үтмәсен, кеше һаман киләчәкне уйлап яшәргә гадәтләнгән инде ул. Бу шулай, бу тормышның үзенә күрә бер кануны булса кирәк. Әмма бүген Лукман карт әше хатирәләр кәсәсен актыгына кадәр эчеп бетерергә тиеш иде. Инде тормыш изгә төште, Тимерҗанны югалту хәсрәтеннән инде терелдек дигәндә генә Зәйтүнә тиф белән авырып урынга ятты. 19-нчы елның кышы, авыр вакытлар, авылдан бер кая чыгып булмый, больницасы ерак, докторы юк. Дәһшәтле авыру алдында тәмам гаҗиз, көчсез булып калган карт белән карчык Зәйтүнәнең түшәге яныннан көне-төне китмичә изгәләнсәләр дә, бер генә хәлләр дә итә алмадылар шул. Һай яшь җан, һай газиз җан. Лукман карт ихта димичә рәхәтләнеп үз җанын бирергә әзер иде. Тик ул гына, Зәйтүнә генә, әле 20-дән дә узмаган яшь ана бичара гына китмәсен иде. Иренеп кенә аткан кышкы таңның зәңгәр шәүләсе туңган тәрәзәләргә төшкән чакта Зәйтүнә мәңгелек йокыга талган иде. Бөтен газаплардан котылып, көлемсерәп. Әнә буа күпере аша бер төркем шуар киемле хатын-кызлар чыктылар. Аръяктагындырдан төшке ашка кайталар күрәсең. Озакламый Әхмәт Вәли дә бәлкем килеп җитәр. Ул бит көндә аларга сугылмыйча калмый. Карт борын очында эленеп торган эре яшь бөртеген сул кулы белән селтәп ташлый. Күпме еллардан соң менә бер яшь бөртеге. Юк, картның күңеле рияла икән әле. Тормыш. Таш кыяга үскән нарат шикелле, усал җилләрдән күпме сыгылса да сынмады ул. Нигәндә сугыш дигәнең күпме генә үлем чәчеп кытырынмасын, барыбер бетте, барыбер тормыш тарафыннан җиңелде. Батырҗан, менә кем турып калды Тимерҗан белән Зәйтүнәдән. Картларның кулында шундый газиз җан, шундый бәхет, өмет, юаныч бар әле. Моның өчен бу газиз җан өчен тагын яшәгән кадәр яшәргә, бу бәхет белән үткәннең бөтен хәсрәт газапларыннан терелергә мөмкин иде әле. Нәсел гомере өзелми ул. Юк, өзелми. Берәр буыны төшеп калса да, барыбер ялганып китә. Барыбер дәвам итә. Юк аны зердәй көч, булачак та түгел. Менә Лукман картның яңарган иманы шул иде. Һәм Лукман карт тегермән ышыгына чыгып, Батырҗанын ике тез арасына алып, зур кулларын аның кечкенә җылы корсагы өстенә куеп утырганда, еш кына шул турыда хыялланырга ярата иде. Аның каршында шул ук таулар, тауларны узарга теләп шул ук елгачык чаба. Бер карасаң, таулар олы мал көтүенә, ә елгачык арттан килүче көтүченең алга селтәгән озын чыбыркысына охшый. Икенче карасаң, таулар бик ерак илләрдән килгән баһатирларга охшыйлар. Гүя алар шәшәкле тугай уртасыннан җитез уйнаклап, чылтыр-чылтыр көлә-көлә аккан шундый сөйкемле, гамсез, шаян елгачыкны күреп туктаганнар да, атлап чыгарга кыймыйча сокланып карап торалар төсле. Картның да бит нәсел эше гүя шушы Баһадир таудан һәм назлы елгачыктан башланып киткән.
Ул үзе дә шушы җирләрнең туфрагында аунап үскән. Тимерҗаны да шушы таулар куенында бөркет баласыдай үсте. Инде менә аның тезләре арасында аңа сыенып кына торган Батырҗан да үсмәсмени? Сау сәламәт булып торганда, тагын 15-20 ел вакыт нәрсә ул? Күз ачып йомганчы үтәр дә китәр. Батырҗаның менә күр дә тор, егет солтаны булып үсеп тә җитәр. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Батырҗан төсе башы бигрәк тә холкы табигаты белән мәрхүмә әнисе Зәйтүнәгә охшаган булып чыкты. Әнисенекедәй кыңгырт йомшак чәчле, сызылып киткән нечкә кашлы, һәм чәче белән кашларына караганда да кыңгыртрак озын керфекләре арасыннан нәкъ әнисенеке төсле зур, сыры, уйчан күзләре карыйлар иде. Борын белән иреннәре генә әтисенеке иде. Борыны туры, иреннәре шактый калын булып, бик матур сызылып киткәннәр. Матур иягенең уртасында сөйкемле генә чыкырчыгы да бар иде. Холкына килгәндә исә, ул нәкъ әнисе кебек нечкә күңелле, аз сүзле, уялчан бала иде. Артык дуамал, шаян булмады. Күбрәк әбисе белән бабасы янында чуалып үсте. Ул зиһенле, акыллы бала иде. Бик иртә үзлегеннән язу танырга өйрәнде һәм китап укырга яратучан булып китте. Инде мәктәпкә йөри башлагач, ул бөтен рәхәтне, кызыкны яменә шуннан таба торган булды. Карт белән карчык аның өчен сөенеп бетә алмыйлар иде. Шәмсинур әби еш кына аңа зур тәнәфес вакытын туры китереп, ал япкычы белән генә каплап, агач тәлинкәдә бәрәңге бәрәмәчләре илтә. Лукман карт кай көннәрне дәрестән соң да мәктәптән кайтмыйча калган улын үзе барып алгалы иде. Шулай үсте бала. Кышларын бер көн калдырмыйча мәктәп юлын таптады. Җәйләрен үз ишләре белән колхоз эшенә йөрде. Кичләрен су буена уеннарга чыкты. Егетләр арасына керә башлады. Уялып кына кызлар күзли башлады. Уеннан таралучы егетләргә ярып, урам әйләнде. Кыскасы, бу ялган яшь чаган кебек күзгә күренеп үсә бирде. Аннары урта мәктәпне бетергәч, Алабугадагы укытучылар институтына китте. Яратканы уку иде, хыялланганы укытучы булу иде. Әмма дөньяда аның өчен бөтенесеннән дә кадерлерәк нәрсә әбисе белән бабасы иде. Шуңа күрә ул институтны бетергәч тә алар янына ашыгып кайтты. Инде көздән кайчандыр үзе тамамлаган мәктәптә укыта да башларга тиеш иде. Тиеш иде. Сугыш. Карт туңып киткәндәй, тун чабуларын тезләре арасына кыстыра төшә, авызын акрын гына кыймылдата. Ләкин сугыш турында йөрәгендә ятканны әйтер өчен гади кеше сүзләре генә җитми аңа. Бик көчсез алар. Чөнки бу һичкем теләмәгән сугышның башлануы аның өчен җир түгел, кояш тетрәвеннән дә яманрак булган иде. Батырҗан сугышның беренче көненнән үк фронтка китеп тә барды. Тагын шул ук көн батышка таба, тагын шул ук бәдбәхет дошманга каршы. Бу юлы картлар гаҗәеп зур түземлелек күрсәттеләр. Әмма аларның җанын Батырҗан язмышы өчен нинди авыр шик, нинди тирән борчылу биләп алганын әйтеп торасы да юк. Гомер үткән инде. Тимерҗаннан Батырҗан калса да, Батырҗаннан берәү дә калмады. Әгәр шуннан, юк, бер генә секундка да бу турыда уйлау да әйтеп бетергесез куркыныч иде. Һәм карт бөтен сугыш буена диярлек андый шомлы уйларга баш калкытырга да ирек бирмичә, аларны зур ихтияр көче белән басып килде. Эшләде ул. Көчен аямады. Картлыктан өенчеп тегермәндә оста була алмагач, аның каравылчысы булды. Аяз төннәрдә җемелдәгән ерак йолдызларга карап, Батырҗанның кай якларда йөрүен үзенчә чамалаган булды. Һәр иртә белән берәр куанычлы хәбәр килмәде микән дип, ашыга-ашыга өенә кайтты. 4 елга якын карт белән карчык Батырҗанның исән-сау булуын белеп яшәделәр. Әбисе белән бабасын җаныннан артык күреп яраткан, һәм аларның ни хәлдә яшәүләрен бик яхшы аңлаган
Батырҗан аларга тере тавышын ишеттергәндәй, үзе турында еш кына хәбәр итеп торды. Ниләр кичермәгәндер ул сугышта. Ихтимал, үлә язып калган чаклары да булгандыр. Ләкин җибәргән хатларында ул картларны куркуга салырлык хәтәр хәлләр турында язмаска тырышты. Картларның өметләре үсте, ныгыды, инде сугышлар дошман җирендә бара иде. Халык сугыш бетә дип, шул бетәсе көнне көтеп ала алмыйча сабырсызланып тора иде. Март айының иренеп кенә җепшек кар яуган җылымсат тын бер көнендә авыл почтальоны Локман карт кулына сары конверт тоттырып китте. Карт конверт эченнән чыккан печатле кәгазьнең кемнән, нәрсә турында икәнен белмичә, аны колхоз идарәсенә күтәреп барды. Анда кәгазьне укыдылар һәм телсез калдылар. Беренче теләк карттан ничек тә яшерергә тырышу булды. Эшләреннән генә ачык авыз сельсовет секретарен дә сүгеп ташладылар. Ничек ул шушындый кәгазьне абайламыйча туп-туры үзләренә җибәргән. Ләкин идарә уртасында таягын идәнгә нык терәп, ике учлап тотып торган Локман картның аяусыз сораулы, хәрәкәтсез күзләреннән бернинди ялган хәйлә белән котылырга мөмкин түгел иде. Председатель Суфиян кичкенә сары кәгазьне күзлеге тирәсендә әйләндергәләп, тагын бер кат укыган булып, «Бу Локман бабай Батырҗан турында икән», диде. «Хуш», диде карт, күзләрен председательнең йөзеннән алмыйча. «Менә шул Локман бабай, бик үк күңелле нәрсә язмаганнар монда. Батырҗан ранен булып госпитальгә кергән икән, кызганычча ие». «Әйтеп бетер, энем». Председатель кәгазь кисәген өстәлгә куйды һәм күзлеген ике куллап акрын гына салды. «Тагын нәрсә әйтим инде сиңа, бабакай. Хәзергә әйтердәй шул гына, була бит инде ул. Үзең дә беләсең. Сугыш». Картның сул як бите дерт-дерт селкенә башлады. Ул аз гына тын алмыйча авызын ачып торды да сорады. «Батырҗан үлгәнме?» Председатель ниһаять башын иде. Картның мәрхәмәтсез сорау белән төбәлгән усал карашы аның чын уен, гүя кадак суырган шикелле аяусыз тарта иде. Һәм ул яшерергә көче җитмәсен сизде. Кинәт аның йөзенә куе кызыллык йөгерде. Муенындагы кан тамырлары бүртеп чыкты. Уң кулын чытырдатып йомарлап, маңгайына күтәрде. «О, бәдбәхет сволочлар! Нинди асыл егетебезнең тагын башын ашадылар!» Хатын-кызлардан кемдер кычкырып үксеп җибәрмәс өчен идарәдән уктай атылып чыгып китте. Локман карт акрын гына чигенеп, артындагы эскәмиягә утырды һәм шунда ук җәһәт кенә кире торды. «Юк, булмас. Ялган бу», диде ул. Һәм хәлсез кулы белән таягын шак иттереп идәнгә сугып куйган булды. Бер мизгелдә ул Батырҗанның үлгәнен һичшиксез белде һәм шул ук мизгелдә үлү хәбәренә карт кисеп ышанмады. Юрий үч итеп ышанмады. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Хәбәр бик тиз авылга таралды. Батырҗанны кызганып, Батырҗаннан да битәр карт белән карчыкны кызганып, чын-чынлап кайгыртучылар күп булды. Көн сайын хәлләрен белергә, җылы сүз әйтеп юатырга килүчеләр бусагаларыннан өзелмәде. Шәмсинур аби телдән калып урынга ятты. Әмма карт һаман башын чайкап, кешеләргә генә түгел, үз алдына да «Юк, ялган бу» дип йөри бирде. Мондый катгый рәвештә чынны инкар итү, олы хәсрәткә каршы торырлык аның бердән-бер йөрәк көче иде. Әйе дип килеште исә, ул үзе дә юкка чыгарга, бетәргә тиеш кебек иде. Ләкин Локман карт күпме генә тискәрләнеп маташмасын, чынлык аның аңында атналар, айлар үтү белән акрынлап ныгый барды. Һәм сугыш беткәннең икенче көнендә әлеге ышанмау кинәт юкка чыкты. Батырҗан үлгән, кайтмый. Юк ул. Менә мәрхәмәтсез хакыйкать шул. Һәм бу хакыйкать белән карт ахырда чарасыз килеште. Килешүе дә булды,
ул үзен фани дөнья белән дә һәр төрле алыш бирише беткәндәй итеп тойды. Менә шул, өйгә керергә вакыт. Кояш та төшлектән авышты булса кирәк. Өйнең күләгәсе карт өстенә борылды. Әхмәтвәли дә бүген килмәде ахыры, югыйсә бу вакытка кадәр килеп китә торган иде. Колхозда эшләрнең бик тыгыз чагы шул. Бигрәк тә мондый аяз көнне халык әйтерсең авылны ташлап чыга. Барда я кырда, я ындырда, я юлда булалар. Әнә киң урам нинди тын, нинди буш. Тик авылдан түбән, елганың кояш чыгышына таба борылган киңлегендә сөзәк калкуы гыртыннан һавага тузан өермәсе күтәрелеп, бетерелеп уйнап тора. Ара-тирә тузан арасыннан бик биеккә очып киткән сары саламнар күренеп кала. Анда колхозның иң зур ындыр табагы, кичле молотилка бер атна буена инде көн-төн ашлык суга. Кулак салып торсаң, тынык буаш аулаваша вакыт-вакыт ерактагы молотилканың у дип үкереп куйганы ишетелеп кала. Әйе, Лукман карт бик хәтәр хәл башыннан кичерде. Шундый искиткеч авыр югалтудан соң ул бер генә тапкырда елый алмады, зарланмады, сыкранмады, тик яшен суккандай бер нәрсә уйлый алмас, туя алмас булып калды. Бик куркыныч иде бу. Ая күрә тере мәет булып йөрү белән бер иде. Дөрес, аның эчендә бөтен нәрсә кинәт карып бетсә дә, дошманга карата гади кеше теле белән генә әйтеп бирергә мөмкин булмаган ачу нәфрәт тәненнән чыкмаган җаны булып яши иде. Әгәр бу нәфрәтнең бер генә тамчысын менә хәзер яңа сугыш чыгарга теләп йөргән берәр мистерның өстенә тамызсаң, ул мистердан тәнкә кадәр кара күйек кенә торып калыр иде. Ихтимал, бик ихтимал, Лукман картның яңадан терелә башлауына, акрынлап тормышка кайтуына әнә шул бердән-бер үлми калган нәфрәт тойгысы төп сәбәпчесе булгандыр да. Ләкин моның өчен вакыт кирәк иде. Әйе, вакыт иң сыналган, иң яхшы давалаучы ул. Айлар үтте, һәм менә һәр нәрсә үзенең асыл хәленә кайтты. Башта авыр хәсрәттән башларын җуйган чакта аларны бөтенләй егылып китүдән күрше-күләннәре саклап калды. Аннан кемнәрнеңдер куллары аларның аркаларыннан йомшак кына этәреп, үзләрен акрын гына атлатып җибәрде. Шул ук куллар хәзергә кадәр аларны чайкалып, авып китүдән саклап килделәр. Инде Әхмәтвәли кайтып, үз балалары шикелле кайгыртып йөри башлагач, аларга көч хәл кергән кебек булды. Баш өсләреннән кайгы сөреме күтәрелде, күзләре көн яктысын күрә башлады. Шуның өстенә тик ятудан эче пошып, эшкә кулы кычытып йөргән Лукман карт яңадан бәрәкәтле һәм шифалы хезмәткә кайтты. Яхшы күңелле кешеләр картның хәлен җигләйтә торган бердән-бер дава хезмәт икәнен ниһаять аңлап, үзенә бер эштә табып бирделәр. Дөрес, хезмәте аның зурдан түгел. Ул бары өендә шорник булып эшли. Әхмәтвәли китереп биргән машина кайышларын ялгый, ши кайыштан камыт баулары кисә, сүтелгән биятләрне тегеп утыра. Шулай әкрен сүлпән генә, моңсу тыныч кына үтә картларның санаулы көннәре. Хәзер инде алар өчен телисе нәрсә дә, көтәсе нәрсә дә калмаган иде. Әмма тормышның мөгъҗизаларына исең акылың китәр. Юкка гына борынгылар тереклекне Әбел Хаят чишмәсенә охшатмаганнар икән. Озакка сузылган быелгы коры көзнең соңгы көннәре иде. Агачлар тәмам шәрәләнеп калды. Елгалар, күлләр юкка гына боз белән капланды. Ялан кырларга ак кырау ятты. Җир инде сабыр гына кар төшкәнен көтә иде. Әмирхан Еники. Тауларга карап. Менә шундый көннәрнең берсендә өстенә офицер шинеленнән бозып тегелгән путалы пальто киеп, башына ак шәл ябынган яшь кенә бер хатын җинак кына биләү күтәреп, Лукман карт ихатасына килеп керде. Аз гына тукталып, тирә-ягына каранды, аннары ишеккә таба атлады. Өйгә кергәч, ул биләвен ике куллап кочаклаган килеш ишек төбендә тукталып калды. Карт белән карчык көтмәгәндә килеп кергән бу ят хатынга аптырап,
не әйтергә белмичә карап тора башладылар. Ниһаять, хатын телгә килеп акрын гына: "Мин ялгышмадым шикелле", диде. "Тегермәнче Лукман бабай өе шушыдыр бит инде." "Әйе, шушы инде, шушы", диде карчык урыныннан кузгалып. "Соң син үзең кем буласың, кызым?" Яшь хатын сөенеп елмайды. Күзләре ничектер дымланыбрак киткәндәй булды. Һәм тирән генә бер сулап әйтеп куйды: "Алайса инде, әби җаным, мин сезнең киленегез булам." Шәмсинур әби дәрт итеп сискәнеп китте һәм ни дә булса аңлаудан гаҗиз, кызганыч бер кыяфәт белән катып калды. Шул арада ишекне киң ачып, кызу гына Әхмәтвәли килеп керде. Ул бу хатынның картларга кереп китүен шәйләп калган булса кирәк. Ишектән керү белән аңа төкәлде. "Әхмәтвәли, кара әле, бу кызым әллә нәрсә ди бит әле, Ходаем", диде Шәмсинур әби еларга җитешеп. Егет исемен ишетүгә, яшь хатын ачылып китте. Аңа карады: "Сез Әхмәтвәли абый буласызмы?" "Әйе, шул үзе. Алайса мине хәтерлисездер. Мин Сания булам. Фронттан сезгә Батырҗан турында язган идем." "Әйе, хәтерлим", диде Әхмәтвәли, артык гаҗәпләнүдән акрын гына башын кагып. "Менә бик әйбәт булды бит әле", диде хатын. "Сез аңлатыгыз инде үзләренә. Мин менә Батырҗанның кушуы буенча аларны эзләп килдем." Хатынның иреннәре калтыранып куйды, күзләре яшьләнеп китте, башын тизрәк читкә борды. Әхмәтвәли гадәттән тыш бер хәл барлыгын сизенеп, хатынга тиз генә урындык алып бирде. Утырырга кушты. Хатын башта биләвен сак кына сәкегә сузып яткырды, аннары урындыкны тартып утырды да, кул яулыгын чыгарып күзләрен сөртте. Бераз тынычлангач, ул хайран калып, сүзсез көтеп торучыларга үзенең кем булуын, ни өчен килүен кыскача гына аңлатып бирде. Әхмәтвәли янып киткән күзләре белән алмашлап, әле бер Шәмсинур әбигә, әле бер Лукман картка кат-кат карап алды. Лукман карт баядан бирле ике кулы белән сәке йөзлегенә таянып, авызын ача төшеп, йокыдан айный алмаган төсле иләс-миләс бер кыяфәттә утыра иде. Ул ни дә булса аңлаудан ерак иде шикелле. "Ишеттегезме?" диде Әхмәтвәли, артык дулкынланудан яман кычкырып. "Ишеттегезме, Шәмсинур әби? Лукман бабай, сезгә кем килгәнен? Киленегез бит бу, киленегез." "Килен", дип куйды Лукман карт, әллә ничек балаларча гына әйтеп. "Әйе, килен, менә бу сеңелкәш Сания, Батырҗанның фронтта кушылган хәләл җифете була. Аңладыгызмы? Батырҗан кушуы буенча килгән ул сезгә. Үзе генә түгел, баласы белән. Аңладыгызмы? Баласы белән." "Баласы", дип куйды Лукман карт, тагын шулай әллә ничек сискәндерерлек итеп. "Әйе, баласы, Батырҗан дускайның баласы. Ух, анасын кара бәрхәт бишмәте. Яле, килен, күрсәт әле үзен әбисе белән бабасына." Сания Әхмәтвәлинең бу хәтле шашынып китүеннән ихтыярсыз елмаеп, биләүнең ак җәймәсен ачып җибәрде. Биләү эчендә имезлеген кабып, йокыга киткән 3-4 айлык бала ята иде. Карчык белән карт аның өстенә иелделәр. Шәмсинур әби авыз эченнән генә кызу-кызу нидер укырга тотынды. Лукман карт та нидер әйтмәкче булып, иреннәрен кыймылдатты, катты, кәкре бармаклары белән баланың битенә сак кына ырынмакчы булды, ләкин кинәт хәлсезләнеп, сыгылып төште дә, аюдай гәүдәсе белән калтырана-калтырана елап та җибәрде. Барысы да бер мәлгә тынып калдылар. Менә кайчан килеп елый алу бәхетенә ниһаять иреште карт. Әхмәтвәли ишек төбенә китте, тагын әйләнеп килде. Бик каты маңгаен ышкып торды, аннары Саниядан акрын гына сорап куйды: "Кызмы, малаймы?" "Малай." Һәм кинәт Әхмәтвәлинең дә елыйсы килеп китте. Ләкин карт шикелле сыгылып төшеп түгел, ә өйгә сыя алмыйча ишекле түрле йөреп, таштай йодрыгын кемнәргәдер селкә-селкә елыйсы килеп китте. Яшеннәрдән, давыллардан сынмаган Лукман карт һаман да әле аяк өстендә. Кайчагында ул Батырҗанның 3 яшьлек улы Газизҗанны җитәкләп буа ярына төшә.
көн кояшлы була, күк ерак, сыйык зәңгәр, көн яктан йомшак кына җылы җил исә. Бу ашаулый. Локман карт яр буендагы берәр ташка утырып, баланы тезләре арасына ала да, зур кулларын аның җылы корсагына куеп, каршыдагы текә тауга, моннан бик күп еллар элек үзенең тимерҗаны таш тәгәрәтеп уйнаган тауга озак кына карап тора. Ерактан, бик ерактан ак читле күгелҗем болытлар акрын гына йөзеп киләләр. Һәм аларның күләгәләре йомры тау түбәләре өстеннән тын гына шуып үтәләр. Әйе, күләгәләр шуып үтә. Тормыш бетми, һаман дәвам итә.